Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хайрлики, хәзер булачак темалар турында. Прививка ясатырга әнә шундый чиратлар. Әтиәнием дә, туганнарым да, танышларым да күбесе ясаталар. Татарстанда вакцина ясату ничек бара? Хастаханәләрдәге хәлне Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Башкортстанда. Все боевое, все сделано так, что это предприятие будет обеспечено, а кадры это самое главное. Президент нинди җитештерүләрне карый, нинди тәҗрибә белән кызыксына. Сәфәр барышы хакында Гөлназ Сайфетдинова. Бүген Минзәләдә авиахәлакәттә үлүчеләрне соңгы юлга озаттылар. Дусларына күп летчикта үзебезнеке булгач, монда Минзәлә өчен бу бик авыр. Хушлашу мәрәсименнән Руслан Хәзинов. Татарстанда мәҗбүри вакциналаштыру белән QR-кодлар кертелгәннән соң прививка ясатучылар саны кинәт арткан. Аны кодату пунктларында көне буе чират студентлар, мөгаллимнәр, пенсионерлар, хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләр килә. Укол ясатырга чиратын 3-4 сәгать көтүчеләр дә бар. Татарстанда 163 урында прививка ясыйлар. Шулай ук предприятие, оешмаларга да чыгалар. Вакцина алыр өчен кем чират тора? Өстәмә пунктлар кайларда барлыкка киләчәк? Моны Фәйрүзә Мәҗитова ачыклады. Прививка ясату пунктларында иртәдән чират. Яшьләр дә бар, өлкәннәр дә, төрле һөнәр ияләре. Лилия Каюмова кунакханәдә җыештыручы. Моңарчы шикләнеп ясатмаган булса, хәзер башка чара юк ди. Хәзер менә инде закон чыкты, постановление, ясатабыз. Казан үзәгендәге банкта вакцина ясату үзәге җәй ачылган иде. Тик моның кадәр халыкны монда беренче тапкыр кабул итәләр. Бүген 200 кеше килгән. Монда 60 яшьтән өлкәннәр дә чират тора. Надо защитить себя, коллективный иммунитет. Үзеңне сакларга тырышырга кирәк, коллектив иммунитет кирәк. Мин студентлар белән эшлим деканатта. Сәламәтлегемә зарланмыйм, алга таба да эшләргә исәплим. Шуңа миңа вакцина ясатырга кирәк. Кирәк хәзер. Просто обстановка такая. Бер кешегә 5 минут эчендә хезмәт күрсәтеп өлгерергә тырыша шәфкать туташлары. Кеше күбәя башлады. Кичәге көнгә без 70 кешедән артык кеше прививать иттек. Прививка ясатучылар артуын исәптә тотып, иртәгә бу банкта тагын бер кабинет ачылачак. Камалиев урамында өстәмә пункт булачак. Монысы универсиада авылындагы студентлар сырхауханәсе. Чират пункт ачылганчы ук җыелды диләр. Энҗи Садриева 3нче курста укый. Геолог булачак. Төркемдәшләре ковид белән авырган. Шуңа 2 атна читтән торып укыганнар. Алар менә ширләгәч, алар безгә шулай мәгълүматларны әйтәләр, менә шулай ширләдек дип, инде авырдык, температуралар күтәрелде дип, кашагында торып, хәтта эшләргә авыр булганнарын сөйләгәч, инде без инде шулай куркып барабар менә килдек вакцинаны үтәргә. Шатналык беренче прививканы ясатканым, менә вакыты җитте, икенчесенә ясарга килдем. КФУ сырхауханәсендә университет мөгаллимнәре өчен прививка ясатырга махсус сәгатьләр билгеләгәннәр. Аларны көндезге 3-тән кичке 6-га кадәр көтәләр. Берничә төрле препарат бар. Спутник V, Спутник Light яисә Эпивак Корона кодата алалар. Монда вакцина ясатучылар узган атнага караганда 6 тапкыр арткан. 69% привиты преподавателей. Бүген КФУ мөгаллимнәренең 69% прививка ясаткан. Без бу санны 80%ка җиткерергә җыенабыз. Укытучыларны чакырабыз. Чыннан да прививкалык шаурса да ул җиңел уздыра. Җәмәгать транспортын йөртүчеләр дә прививканы актив ясата. Метроэлектротранс оешмасында әйтүләренчә, трамвай, троллейбус, метро йөртүчеләрнең 91% прививкала. Булмаучылар аны депода ясата ала. Вы привились или как? Да. Как давно? В сентябре еще. Яршалыда прививка ясатучылар күплеген исәптә тотып, сырхауханәдәге пунктлар ялларда да эшләгән. Көненә 200дән артык кешене кабул иткәннәр. По желанию человека. Кайсы препаратны кадатасын һәр кеше үзе хәл итә. Спутник Лайтны авырган яисә кабат прививка ясатучыларга кадыйбыз. Спутник әйбәт иммунитет бирә. Эпивак Корона да яхшы, аны күбрәк хроник авырулары булучыларга тәкъдим итәбез. Эпивак также дает хороший иммунитет. Мәҗбүри вакцина төрле категория хезмәткәрләргә шул исәптән 60 яшьтән өлкәннәргә кертелде. Әлегә чиратлар мәдәният үзәкләрендәге прививка ясату пунктларында оз. Сәламәтлек саклау министрлыгында шунда барга киңәш итәләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.
Татарстан вакцина ясатучылар саны соңгы берничә көндә арткан төбәкләр исемлегенә кергән. Бу хакта бүген илнең сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко әйтте. Бездән кала Брянск белән Липецк өлкәсе, Чечня республикасы, Чувашия һәм Севастопольдә уңай үзгәреш күзәтелә. Конечно же, хочу поблагодарить регионы, которые нарастили за последнюю неделю очень активно темпы вакцинации. Вакциналаштыруны тизләткән төбәкләргә рәхмәтемне белдерәм. Брянск өлкәсе, Чечня республикасы, Севастополь, Иваново өлкәсе, Чувашия, Липецк һәм Татарстан бу төбәкләрдә эпидемиологик хәлнең кинәт үзгәрүенә тиз игътибар иттеләр һәм прививка кататуга этәрүче яңа чаралар күрелде. По охвату населения вакцинации. Президент Рөстәм Миңнеханов коронавируска каршы прививка ясатырга теләүчеләр арту сәбәпле өстәмә пунктлар һәм мобиль бригадалар булдыру бурычын куйды. Бу турыда бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Хәзерге вакытта 60 яшьтән өлкән кешеләр өчен мобиль пунктлар ачу мәсьәләсе карала дип белдерде Лилия Галимова. Медицина хезмәткәрләре өлкәннәрнең өенә килеп тә прививка ясаячак. Кайбер сәүдә үзәкләрендә вакциналаштыру пунктларын кирү-чыгу юлларына якынрак күчергәннәр. Исегезгә төшерәбез, бу дүшәмбедән республикада зур сәүдә үзәкләренә театр, кинотеатр, ресторан, кафеларга QR-кодлар белән генә кирергә ярый. Безнең 2 юл бар бүгенге көндә, инде яки локдаун кертергә, яки инде менә шул вакцинация. Әйткәнемчә, бүгенге көндә инде Рөстәм Нургалиевның төп бурыч куйды безнең кешеләр үлмәсеннәр. 1 айдан соң гына кертергә, 2 айдан соң гына кертергә ул дөрес эш түгел. Без аны бүген эшләмәсәк, без күпме кеше югалтабыз киләчәктә дә. Соңгы тәүлектә Россиядә 28190 кеше коронавирус йоктырган. Пандемия башланганнан бирле үлүчеләр саны рекордлы күрсәткечкә җитә. Соңгы тәүлектә илдә 973 кешенең гомере өзелгән. Татарстанда да пандемия башланганнан бирле үлүчеләр буенча иң зур күрсәткеч 10 кеше вафат, 6 ир һәм 4 хатын-кыз. Ковид йоктыручылар шулай ук арта бара. Узган тәүлектә генә 99 кешегә коронавирус диагнозы куелган, 27 кеше хастаханәгә салынды дип хәбәр итә оператив штаб. Авыручыларның күбесе Казанда 41 кеше, Ярчалыда 18, Лениногорский белән Алабугада 6-шар, Аксубайда 5 очрак теркәлгән. Татарстанда 15 мең кеше коронавируска каршы прививка кадаткан. QR-кодлар кертелү хакында хәбәр ителгәнчә, тәүлегенә 3,5 мең кеше генә кадата иде. Казандагы өйрәнүләр нәтиҗәсенә нигезләнеп, халыкара стандартлар булдырачакбыз. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы вәкилләре шулай ди. Казанда дөнья илләренең мобиль лабораторияләре арасында беренче халыкара өйрәнүләр үтә. Аның икенче көнендә дәрәҗәле белгечләр тәҗрибә уртаклашты. Хәбәрчебез Илдар Сафиуллин моннан берничә ел элек куркыныч авыру Эболага каршы көрәшкән белгечләр белән дә аралашты. Конечно, сейчас во время учения у нас никаких живых вирусов нет и быть не может. И у нас тут только симуляция. Бельгия вәкиле Ольга Выборнова Казандагы өйрәнүләрдә иң тәҗрибәле белгечләрнең берсе. Аңа бик куркыныч йогышлы шир Эбола таралган урында Көнбатыш Африкада эшләргә туры килгән. Бельгия вәкилләре командасында башка илләрнекендә кебек 5 кеше. Үз тәҗрибәләре белән менә бу чатыр эчендә уртаклашалар. Көненә йогышлы авыруларны ачыклаучы 400-гә якын тест ясый алабыз диләр. У нас были миссии. Без коронавирус пандемиясе вакытында да үз өлешебезне керттек. Аңа кадәр 2014-15 елларда Гвинеяда 3 ай дәвамында Эбола эпидемиясе белән көрәштек. Биредә үзебезнең мобиль госпитальне оештырдык һәм Африкадагы хезмәттәшләребезгә ярдәм иттек. И была там 3 месяца. Германия вәкилләре иң кыен урыннарда урман, тау яки далада күчмә мобиль лаборатория оештыру алымнарын күрсәтте. Йогышлы тропик авыруларны тиз арада ачыклау тәҗрибәсе белән дә уртаклашалар. Әлеге белгечләр Европаның йогышлы авырулар буенча иң зур медицина үзәге хезмәткәрләре. Бу өйрәнүләрдә аеруча куркыныч вирусларга каршы көрәш юлларын камилләштерү буенча эшлибез. Безнең дә Эболаны җиңү осталыгыбыз һәм тәҗрибәбез бар. Аны башкалар белән дә уртаклашырга әзербез. Казандагы өйрәнүләр үзебез өчен дә бик файдалы. Монда күп мәгълүмат тупларга мөмкин. Белгечләр чатырларда аерым-аерым эшләсә, менә бу залда барысы бергә җыелып уртак мәсьәләләрне хәл итә. Россия белгечләре техник җиһазландыру ягыннан да эш тәҗрибәсе буенча да алдынгылар рәтендә. Биремнәр һәркем өчен катлаулы. Безнең бирем җиңел түгел, ул әле беркем дә белмәгән яңа төр куркыныч инфекция барлыкка килүе турында. Без аны тикшерергә, чыганагын ачыкларга тиеш. Халыкара өйрәнүләрдә җиңүчеләрне билгеләмиләр. Бу ярыш түгел, иң мөһиме монда алган белемне тормышта куллана белү.
Это учение для того, чтобы... Бу өйрәнүләрнең төп максаты тәҗрибә уртаклашу. Гадәттән тыш хәлләр вакытында мобиль лабораторияләрдә дөрес итеп эшли белү шарт. Белгечләрнең һәртөрле авырлыкларга әзер булуы мөһим. Бу укуларның нәтиҗәсенә нигезләнеп, гомуми халыкара стандартлар төзиячәкбез. Очень большую цель вот этих учений. Беренче мәртәбә узучы халыкара өйрәнүләрдә Россия бәйсез дәүләтләр бердәмлеге һәм Европадагы 20дән артык илдән санитар-эпидемиология, медицина тармагы хезмәткәрләре һәм галимнәр катнаша. Казан Экспода өйрәнүләр көннән көн кызагана күргәнебезчә, бүген менә шы белгечләр яши торган чатырга шундый тасмалар куелды. Анда чит ят кешеләргә кергә ярамый дигән сүз. Ә инде иртәгә ул тагын да кызыграк булачак. Өйрәнү легендасы буенча илдә грипп эпидемиясе тарала һәм чит илдән белгечләр чакырып, алар тиз арада менә шундый чатырлар җәеп халыкка ярдәм итәргә тиеш булачак. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Башкортстанда иде. Уфа халыкара аэропортында аны күрше республика башлыгы Ради Хабиров каршы алды. Президент моторлар төзү берләшмәсендә була, яңа җитештерү укыту үзәгендә карый. Күмертау шәһәрендәге вертолетлар заводына бара. Башкортстанда Россия вертолетлары компаниясенең директорлар советы утырышы узды. Татарстан өчен Башкортстанның нинди тәҗрибәсе кызыклы, авиация тармагында нинди яңалыклар көтәргә? Башкортстаннан безнең репортаж. Хәрби авиация өчен двигательләр Уфаның моторлар җитештерү берләшмәсендә җыела. Августтан биредә укыту үзәге ачылган. Рөстәм Миннехановка аны Ради Хабиров белән Ростех корпорациясының авиация комплексы директоры Анатолий Сердюков күрсәтте. Здесь, по большому счету, мы учим на основе применения немецких программ. Реализуем сперва это виртуально, после чего берем программу, несем ее за станки и уже реализуем в металле. Монда 220 берәмлек заманча җиһаз бар. Алар авиация өчен двигательләр җыйганда кулланыла. Биредә Ростехның Башкортстандагы оешмалары өчен белгечләр әзерлиләр. Ел сайын 2000 кеше укытылачак. Балалар үрәнәләр эшләргә станокларда с программным управлением. Монда алар бұл профессияны 4-3 разрядка үрәнәләр. За месяц обучения мы научились писать программы на данном станке, на токарном, читать чертежи. Бу уку елыннан нигездә Уфаның машина төзү һәм авиация көллияте студентлары белем ала. Это интересно попробовать, интересно узнать как бы свои силы и вообще просто интересная профессия. Я планирую здесь до конца доучиться, научиться всему, что могут дать в этом цеху и хорошо работать. Рөстәм Миннехановка станоклар белән махсус программа аша идарә итү алымын күрсәттеләр. Президент остаханәләрне дә карый. Соңгы 10 елда Татарстанда да ресурс үзәкләр күп ачылды. Мы в последние годы тоже много уделяем внимания созданию ресурсных центров, то есть на базе техникум, на базе профтехучилищ. Но здесь вот этот центр, он создан при большом промышленном объединении. Много мы по миру ездим, смотрим, но это вот мировой уровень. Вот если что-то делать, надо делать вот так. И самое главное, у этого предприятия никогда не будет проблем с кадрами и профессиональным уровнем. Башкортстан тәҗрибәсен исә Татарстанда да тормышка ашыру уе бар. Татарстан очень активно развивающийся регион. Татарстан актив үсештә булган төбәк, эшкәртү сәнәгате, машина төзелеше көчле. Икътисад өчен бу бик мөһим. Шул ук вакытта Татарстанның бездә җитештерелгән продукциягә ихтыяҗы бар. Ә безгә сездә эшләнгән әйберләр кирәк. Территория ягыннан да, тарихи яктан да бергә үсештә булган төбәкләр өчен бу мөһим. Обсудить, конечно, это, потому что абсолютно, подчеркиваю, и территориально, и структурно, и исторически регионы, развивающиеся рядом. Әлеге бергәлек хакында искәртеп торучы символик билге дә бар хәзер. 2 җитәкче агачлар утыртты. Эш сәфәре Күмертау авиация предприятиесендә дәвам итә. Оешманың хәле яхшылардан булмый, әмма хәзер үсеш программасы да, заказлары да бар. Монда Рөстәм Миннеханов вертолеты Россия компаниясының директорлар советы утырышында катнаша. Соңыннан Башкортстан башлыгы белән аерымда сөйләштеләр. Ради Хабиров эшмәкәрләр белән Татарстанга килү теләген җиткерде. Если будет возможность встретиться с руководителем предприятия Татарстана, мы вместе. Әгәр дә Татарстан предприятиеләре җитәкчеләре белән очрашу мөмкинлеге булса, без бергәләп эш планын раслар идек. Мин һәрвакыт әйтәм, безнең бергәләп эшләргә теләк тә, уңай карарлар да бар. Өстәвенә күп оешмалар шулай эшли дә инде. Но если мы с вами к этому еще дополнительную энергию придадим, мне кажется, это будет гораздо более эффективно. Мы с удовольствием готовы в любое время принять бизнес-миссию
Я обязательно сам приму участие, соберу руководитель предприятий. Вы сделаете первый шаг, мы потом приедем к вам. Рөстәм Миңнеханов Башкортстанда транспорт өлкәсендәге кайбер проектларга югары бәя бирде, гомумән үсеш белән бәйле үзгәрешләрне хуплады. Башкортстаннан Гөлназ Сайфетдинова, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Бүген илнең берничә төбәгендә Минзәләдәге авиахәлакәттә вафат булган кешеләрне соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсимнәре Татарстан, Башкортстан, Удмуртиядә узды. Һәлак булучылар белән бәхилләшергә туганнары, хезмәттәшләре, шәһәр халкы да җыела. Бүген Минзәләдә бар халыкны сагыш берләштерә. Шәһәр үзәгендәге чиркәүгә 61 яшьлек Александр Зыков белән 26 яшьлек Ольга Миңневаеваны соңгы юлга озатырга җыелдылар. 12 яшьтән әнисез үскән Ольга 4 яшьлек улын һәм ирен мәңгелеккә калдырып китте. Кикбокс белән шөгыльләнгән, спортзалдан чыкмай, волейболга йөри. Менә шул хава белән шөгыльләнә башлады, инде парашют белән шул десантник дигән лагерьда булып, авыр. Дусларына күп. Летчикта үзебезнеке булгач, монда Минзәлә өчен бу бик авырный. Мәктәптә дә, техникумда да яхшы укый, хисапчы була. Кечкенәдән күкне яраткан. Бу клубта еш шөгыльләнә. 10 октябрь көнне ул инструкторсыз сикерергә тиеш була. Оля была очень хорошим человеком, очень. Оля бик яхшы мәрхәмәтле кеше иде. Еш аралаштык, сөйләштек, күрештек. Бу хәбәрне ишеткәч ышанмадым. Чөнки ул әле бер көн алдан гына парашют белән сикергән иде. Тагын бармагандыр инде дип уйладым. Шалтыраттым, ә ул инде телефонын алмады. Бүген Ольга Миннебаева кабере янәшәсендә Александр Зыковныкы да бар. Алар икесе дә 27 сентябрьдә туган булалар. 35 ел аерма белән икесенең дә гомере бер көнне үзлә. Зыковны якыннары оста очучы итеп искә алды. Башта ышанмадым инде. Булмас дип, мондай хәл булмас дип уйлаган идем. Накануне менә бу авиационное событие алдыннан кирип чыккан, бик озак кына сөйләшкән идек аның белән. Бик аккуратный, обстоятельный. Вот. Бик грамотный кеше авиация буенча. Хушлашу мәрәсимнәре бүген күрше төбәкләрдә дә уза. Һәлак булучылар арасында Удмуртиядән дә 2 кеше бар иде. Бүген Ижауда спорт остасы Игорь Алексеев белән бәхилләштеләр. Ул беренче тапкыр сикерүчеләр белән очарга тиеш була. Дмитрий Филиновны исә туган ягы Уве авылы зиратында җирләделәр. Ул сикерүчеләрне видеога төшерергә тиеш була. 3 баласы калган. Игорь был хорошим человеком. Игорь яхшы кеше иде, һәр вакыт ярдәм итәргә ашкынып торды. 90-2000 елларда бергә парашют белән сикерә идек. Знал его с хорошей стороны. Аны яхшы яктан гына белә идем. Югары дәрәҗәдәге профессионал, спорт остасы бит ул. Авиахәлакәт Башкортстаннан 4 кешенең гомерен өзә. Динар Дәүләтгәрәевне бүген Уфаның көньяк зиратына җирләделәр. Ул парашют спорты белән ел ярым элек шөгыльләнә башлаган булган. Инде дистәләгән тапкыр сикергән. Аның да 3 баласы ятим кала. Башкортстанның Конгресс бюросының элекке җитәкчесе эшмәкәр Павел Музыченконы туган ягы Санкт-Петербург шәһәрендә иртәгә җирләячәкләр. Минзәлә районыннан Руслан Хусадинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Башка яңалыкларга күчәбез. Бүген яңа чакырылышта эшли башлаган Россия Дәүләт Думасының беренче утырышы узды. Анда Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә катнашты. Сентябрьдәге сайлаудан соң ил парламенты яртылаш яңарды. Бүген Дума рәисе, аның урынбасарлары, комитет җитәкчеләре һәм составында билгеләделәр. Парламент рәисе итеп кабат Вячеслав Володин сайланды. 32 комитет эшләячәк. Думада Татарстаннан 15 депутат бар, 3-се комитет җитәкчеләре вазифасына билгеләнде. Максим Тапирин икътисади сәясәт, Елена Емпольская мәдәният һәм Олег Морозов контроль буенча комитет рәисләре. Калган 12 депутат 9 комитет составында булачак. Без аларның кайберләре белән онлайн элемтәгә дә чыктык. Бүген беренче утырыш булды. 18 сорау каралды. Комитетлар 32 комитет арасында. Анда председательләр сайланды, замнары, беренче замнар сайланды. Эшләр бик тыгыз булачак. Моны минем аңлавымча эшләр бик күп. Безнең депутатлар, Татарстан депутатлары, без төрле комитетларга, комиссияләргә таралдык. Һәм инде менә шунда эшне башлыйбыз. Якын киләчәктәге пленарка утырышына комитет аркылы төрле закон проектларын чыгарачакбыз.
Татарстанның 2022-23 һәм 24 елларга бюджеты турындагы закон проектын бүген Дәүләт Советының законлылык һәм экология комитетлары утырышында карадылар. Депутатлар хөкүмәткә үз тәкъдимнәрен әзерли. Алар сукбай хайваннарны асрау өчен тотылачак чыгымнарга аерым тукталды. Моның өчен 69 миллион сум каралган бу акчалар гына җитмәскә мөмкин ди экология комитеты әгъзалары. Законлылык һәм хукук тәртибе комитетында белдерүләренчә исә халыкны яклау, иминлеген тәэмин итү һәм иҗтимагый тәртипне саклау буенча республика программаларын тормышка ашыру өчен бюджетта акча җитәрлек салынган. Алексей Песошин Татарстанның инвестиция венчур фондының күзәтү советы утырышын үткәрде. Анда инвестиция проектларын финанслау, идея 100 инновация проектын булдыруда ярдәм кебек мәсьәләләрне карадылар. Шулай ук Россия венчур форумына әзерлек уңайыннан проектларны эшләүне тизләтү программасын башлау турында да сүз барды. Башкаланың Җәмигъ мәчетен Казансу елгасының уң як ярында Татнефть арена янында төзәячәкләр. Республиканың төп мәчете булачак гыйбадәтханәне дин әһелләре белән архитектор ничек күзаллый. Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстанда көннәр җылытты. Мондый матур көннәр атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. Синоптиклар 17 градуска кадәр җылы булырга мөмкин дип фаразлый. Республикага салкынны әлегә антициклон кертмичә тора диләр. Мондый һава торышы октябрь ае өчен гадәти булмаган дип санала. Тәүлек дәвамындагы уртача температура нормадан 4 градуска артыграк. Атна ахырында исә бераз яңгыр көтелә дип белгечләр. Быелгы сентябрь соңгы 20 елда иң салкыны булган. Шуңа да әбиләр чуагы соңарып килә. Быел җәй сәламәтләндерү лагерьларында 156 меңнән артык бала ял иткән, 36 меңнән артыгы республика бюджеты хисабына җибәрелә. Татарстанлылар кэшбэк программасыннан да бик теләп файдаланганнар. Әти-әниләр балаларның ялы өчен түләнгән акчаның яртысын кире кайтара. Гомумән алганда 400 миллион сум. Лагерьларның эшчәнлеге, туган телләр һәм халык бердәмлеге, шулай ук фән һәм технологияләр елын исәпкә алып оештырылды. Краснодар крае һәм Кырым лагерьларында исә 4 меңнән артык бала ял иткән. Авыр тормыш хәлендә калучылар, ятим балалар, шулай ук укуда һәм иҗатта актив булган малай кызлар Кара диңгезгә бушлай бара. Шулай ук Казанның 175-нче гимназиясеннән 601 укучы диңгездә ял итә. Кадрлар мәсьәләсе. Һәм менә шул юнәлештә без үз эшебезне тагын да көчәйтергә планлаштырабыз. Чөнки нинди матур база булса да, һәм кызыклы программа нинди сыйфатлы булса да, барыбер иң мөһиме ул кеше, ул әйдәман, вожатый. Өч атнадан көзге каникуллар башлана. Республикада 242 мәктәп лагере эшләячәк. Бүген Мәгариф министрлыгында урта белем бирүче уку йортларындагы эпидемиологик хәлне тотрыклы дип бәялиләр. Хезмәткәрләрнең 63% прививка ясаткан. Көзге каникуллар вакытында лагерьларның эшчәнлеге Роспотребнадзор таләпләрен истә тотып оештырылачак. Ул иттәнге фильтр, ул бөтен бүлмәләрне җилләндерү, юу. Шулай ук безнең бар педагогический коллективта маска киеп йөриләр, битлек киеп йөриләр һәм дә пищеблок кешеләре, пищеблокта эшләүчеләр, алар барысы да битлек белән перчатка киеп йөриләр. 21 октябрьдә Казанда Әлфия Абзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурс башлана. Ул танылган җырчыбыз истәлегенә багышланган һәм аның иҗади мирасын саклап калу максаты белән уздырыла. Әлфия Абзалова татар халык җырларын эстрада стилендә беренчеләрдән булып башкаручы. Халык көйләрен заманча итеп нәкъ менә ул җырлый башлый. Быел конкурска 350дән артык гаризада кабул ителгән. Америка Кушма Штатлары, Канада, Куба, Болгария кебек чит ил вәкилләре онлайн чыгыш ясаячак. Һәр катнашучы фестивальдә 2 җыр башкара. Беренчесе Әлфия Абзалова репертуарыннан, икенчесен үзләре сайлый. Фестивальнең гала концерты 23 октябрьдә Пирамидада узачак. Санитар кагыйдәләрне саклап, тамашачыларны ара калдырып утыртачаклар. Бөртекләп эзлибез инде, бөртекләп эзлибез, талантлырак балаларга киңәш бирәбез. Җыр сәнгатендә бул татарча җырлар синнән бара, синнән була дип, аның булганына караганда булмаганнары күбрәк йөри. Шуңа булдырылганнарына ярдәм кирәк. Славзакич менә бик дөрес әйтә. Кем тырыша, ул кем тырыш, шул үтә. Без аларга булышабыз. Әлфия апаның репертуары бик көчле бит аның. Ул татар телендә генә җырламаган, башка милләт телләрендә дә җырлаган. Шуңа күрә үзебезгә йолдызлар табып, үзебезнең конкурсыбызны дөньяга таныттырып, шулай итеп үстерәсебез килә. Бүгенгә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз.
25 число каждого месяца – последний день передачи показаний прибора учета газа. Можно передать показания в мобильном приложении «Инфогаз РТ», воспользовавшись порталом государственных услуг, через Telegram-бот «Помощник Лилия», одноименный чат-бот ВКонтакте, голосовой помощник по телефону 8 843 207 0103, позвонив или набрав СМС-сообщение по телефону, указанному в квитанциях, посетив единый центр обслуживания. Оплачивая квитанцию через сервисы банков, также можно оставить показания приборов учета. Производить оплату за газ необходимо не позднее 10 числа каждого месяца. Осенние каникулы могут быть яркими. Оздоровительные лагеря компании «Татнефть» приглашают на осеннюю смену. Солнечный, Чайка и Юбилейный ждут ребят от 7 до 15 лет. Профильная программа, креативные мастер-классы, пятиразовое питание и отличные условия. 8 917 920 15 95. Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Шубный фестиваль в Казани. Огромный выбор шуб, честная рассрочка, выгодный обмен старой шубы на новую. С 12 по 24 октября. Казанская ярмарка. Кадерле дуслар, мин Насреддинов Рустам, Черри Луидор автомобильләр салонының менеджеры булып эшлим. Сезнең игътибарыгызга Черри Тига 4 бик яхшы, сыйфатлы, тулысы белән чит илдә эшләнгән шәһәр кроссоверын тәкъдим итәм. Бой комплектацияле, ачкычсыз куллану мөмкинлеге булган автомобиль. 19 сантиметрлы клиренс һәм 5 еллык гарантия белән кроссоверны нибары 1 миллион 129 мең сумга сатып алып була. 31 октябрьгә кадәр сатып алучыларга миннән бүләкләр. Сезне ТНВ коды белән Казан шәһәре Ярослав Гаша курамы 7-нче айырт адресы буенча көтәбез. 9 ноябрьдән 16-сына кадәр Уфа шәһәрендә Гылескар Камал театрының күптән көтелгән гастрольләре. Казан кунаклары Нур һәм Мәҗит Гафури театры сәхнәләрендә соңгы сезон премьераларын тәкъдим итә. Билетлар кассаларда һәм интернет шелтәрендә 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Илхам Исмаилов, всемирно известный биоэнергетик и нейропсихолог в Казани. Если кого беспокоит тревога, страх, панические атаки, бессонница, игровая алкогольная зависимость, семейные проблемы, затяжные болезни, пожалуйста, не обманывайте себя, не живите и этим не мучайтесь. Обратитесь ко мне как специалисту. Мы вместе эту проблему с вами мы решим. Выгодные предложения в находке. Сыр голландский 1 килограмм 399 рублей. Колбаса московская Мираторг 199. Конфеты пухлый кролик маршмеллоу 600 грамм 139. До встречи за покупками. Срок акции по 17 октября 2021 года. Подробности у продавцов. В Казанском цирке с 17 сентября новая цирковая программа «Золотой московский цирк». Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүриятебездә антициклон хөкем сөрә. Шунлыктан явым-төшемсез һәм җылы һава торышы саклана. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда аязучан болытлы көн 15 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кояш синдерәчәк температура 16 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми җылылык 15 градус. Төньяк-көнбатышта Паша Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы һава температура 15 градус җылы. Көньяк-көнбатышта Булгарбай Чүпрәледә кояшлы 16 градус. Чистай Нурладумады Ширмешәндә явым-төшемсез 15 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Үрмәвек яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә. Яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Яхшы протез читтә торсын. Доктор Ост медицина үзәгенә нигез салучы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургиялар аша дәвалануны киңәш итмибез. Авыртуны бетереп, какшаган буынны артрозның соңгы стадиясендә некроз вакытында да торгызырга мөмкин. Операция һәм протез урынына бары тик бер укол. Хәзер үк доктор Ост медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл.
Доктор Оз федераль шилтердің медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көндез 13-15 градус җылым, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%, җирнең магнит кырытыныш. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат. Республикабызда яшәүчеләрнең артык чыгымнар тотмыйча гына сәламәтлекләрен кайгырту мөмкинлеге бар. 1 октябрьдан 30-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека от склада даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Вот это выгодно! Вы только посмотрите! Магна Б6 60 таблеток 449 рублей. Максилак 10 капсул 520 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Икона. Вот где выгодно.